Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Көндәшлеккә сәләтле буын тәрбияләргә, әмма акыллы башларны читкә җибәрмәскә. Инновационное технологическое развитие республики страны напрямую зависит от наших вузов. Август киңәшмәсендә укытучылар алдында нинди бурычлар куйдылар? Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Мөмкинлеккә шикләр юк. Татарстан кызы Ләйсән Зарипова диагнозына карамастан өстәл теннисы буенча дөнья чемпионатына әзерләнә. Если она будет участвовать в этом чемпионате, это будет победа уже. Максатка ничек ирешеп булуын Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Җәмәгать транспортларына курыкмыйча утырып йөрергә мөмкинме? Тикшерүгә кирәк инде азрак. Тәртип сакчылары үткәргән махсус рейдта Илдар Сафилин да катнашты. Әйдәле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Татарстанда ни өчен адмирал күбәләкләре саны арткан? Бу хакта безнең репортаж. Дәүләт телләрен һәм туган телләрен укыту методикасын камилләштерергә кирәк. Яңа уку елында мөгаллимнәр алдында торган бурычларны бүген президент үзе билгеләде. Күкмарада мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең гадәти август киңәшмәсе узды. Үткән уку елының ачы тәҗрибәсеннән чыгып, туган телләрне укыту мәсьәләсендә башбаштаклыкка юл куярга ярамавы да ассызыкланды. Район башлыклары бу мәсьәләне шәхси контроленә алырга тиеш була. Укытудагы уңышлар, җитешсезлекләр һәм максатлар хакында исә Гөлназ Сайфетдинова. Йолдызлык балалар бакчасы бу, монда сабыйларны эшкә өйрәтәләр, төрлечә кызыксындыралар. Хәзер лего җыйсалар, бу бәләкәй куллар алга таба чын машиналарны сафка бастырачак. Дальше надо получить хорошую специальность. Андый тырышлар президентны күрше бинада да көтә. Бердәм дәүләт имтиханынан 100 балл җыючылар бу. Алар республикада 118, 10 укучы бер юлы 2 фәннән 100 балл туплый алган. Президентка сорауларын юллыйлар. Уку йортын тәмамлагач эшкә урнашып булырмы дип кызыксыналар. И что у нас в республике проводится для того, чтобы молодой специалист, то есть выпускник вуза без опыта работы смог устроиться на работу именно по специальности? Самая лучшая форма, когда предприниматели уже с 3-го курса набирают будущих своих специалистов. Вот мы вчера тоже были, значит, они все работают с вузом. И в вузах они подбирают себе персонал, и очень важно организовать дуальное образование. Аларның борчылуы урынлы. 100 балл җыючылар бездә үз урынын тапмый, 40% Мәскәү һәм Петербург уку йортларын сайлый. Акыллы башлар читкә китә. Наши вузы тоже должны работать с этими перспективными нашими детьми. Поэтому я еще раз говорю, никаких ограничений. Нам важно сохранить с ними связи, контакты, чтобы они могли вернуться. Мы должны их заинтересовать. Һәр мәсьәләне җентекләп инде киңәшмәдә сөйләшәләр. Узган утырышларда математика, инглиз теленнән белем бирү буенча шелтә алган районнар бар иде. Алар белән методик эш алып барылган, хәл уңайланды, ди министр. Важным механизмом повышения качества образования является... Укыту сыйфатын арттыруда мөһим күрсәткеч профильле укыту. Соңгы 3 елда 10 сыйныфлар артты. Аларда хәзер 24 мең укучы белем ала. Әмма сыйныфлар күбрәк социаль гуманитар юнәлештә. Республика икътисади ихтыяҗларын истә тотып эш итү җитми. Узган уку елы катлаулы булды. Туган телләр мәсьәләсендә кайбер мәктәпләр кешенең туган телләрне укытуга булган конституция хукукын инкар иткән. Муниципаль берәмлекләрнең дә бу мәсьәләгә тиешле игътибар бирмәвен әйтә президент. Хаталардан сабак алып, яңа уку елына яңа бурычлар куела. Важно, чтобы учебные планы и программы учитывали, с одной стороны, обязательность изучения родного языка, а с другой – особенности контингента обучающихся. Данные направления требуют от каждой школы весьма тонкой и внимательной работы с родителями. Июль айында туган телләрне укытуга кагылышлы федераль законга үзгәреш кертелде. Укыту стандартлары буенча туган телләр укыту планының мәҗбүри өлешендә кала. Татар теле һәм әдәбияты буенча 60 дәреслек федераль исемлеккә кертелгән. Уку планнарын тиешле итеп үтәү белән бер рәттән туган телләрне өйрәнүдә гаилә институты һәм мәктәпкәчә белем бирү оешмалары потенциалын киңәйтү, мәгариф өлкәсендә культурологик аламны актив куллану сорала. Бүген татар телен туган тел һәм дәүләт теле буларак укыту нигезләре эшләнә. Якынча программалар проекты экспертиза үтә. Былтыргы уку елында тәмамладык. 69% безнең татар телен сөйләгәннәр иде, 29% бала рус телен һәм 2% башка телләрне. Мен уйлыйм, менә шул дәрәҗәдә калыр дип өметләнәбез. Мәгариф
һәм фән министрлыгы тарафыннан шушы яңа уку планнар, программалар үзгәрешләр кертүләр, ФГОСларга федераль дәүләт стандартларына үзгәрешләр кертү буенча эш алып барыла. Без алар белән берлектә эшлибез. Максатлар билгеләнде, тагын бер атнадан эшкә керешәсе. Яңа уку елында Казан, Чаллы, Түбән Кама, Әгерҗе, Әлки, Буа, Ширмешәндә яңа мәктәпләр ачылырга тиеш. 121-дә ремонт эшләре башкарылган. 30 мәктәпнән яңа автобус белән тәэмин итәчәкләр. Күкмара районының Гөлназ Сәйфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Мәскәү татарча сөйләшә башлый. Эхо Москвы радиостанциясендә беренче тапкыр татарча сөйләшәбез дип исемләнгән тапшыру эфирга чыкты. Аны әзерләү һәм алып бару татар теле укытучысы Лилияна Сафинага йөкләнде. Ул Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә Умарта дип исемләнгән тел өйрәнү курсларын оештыручы мөгаллимдә. Тапшыруның берничә чыгарылышы инде әзер, узакламый аларда эфирга чыгачак. Моңа охшаш программалар Эхо Москвы радиосының Уфа һәм Оренбург бүлекләрендә чыгып килә. Әлеге тапшыруларда бар кешегә билгеле бер таныш сүзне алып, аның төрки телдән алынганын сөйлибез ди журналистлар. Бер тапшыру бу бер сүз. Кыска гына вакыт ичендә радио тыңлаучыларга кызык формада, мавыктыргыч формада сүзнең каян ничек итеп татар теленнән рус теленә барып җитүе турында. Димәк, бу кыска гына я булмаса узын юл турында сөйләп бирү. Беренче әле этапларда, беренче тапшыруларда күбрәк рус теле белән татар телендә икесенең дә мәгънәләре, эчтәлекләре бер булган сүзләр бу. Татарстанлылар хаҗның төп фаразларын үтәгән, алар хәзер чын хаҗилар. Исегезгә төшерәбез, республикадан 1800 кеше Корбан бәйрәмен Сугуд Гарәбстанында каршылады. Алар соңгы 3 көндә шайтанга таш ату юласында үтәгән. Җәмәгать өчен ташлар җыйганнар. Әлеге кадрларны Татарстан Диния нәзарәте тәкъдим итте. Кемнәрдер якынрак килә ала, кемнәрдер ерактанрак ата, бер бармак ушы кадәрле ташларны җыйдык без Мусталифа аланында, һәм шуларны җидешәр итеп бүген шушы ташларга аттык. Изге күңелле кешеләр ярдәм итәрме, әллә инде түрәләр тиешле чарасын күрерме? Саба районыннан Лейсан Зарипова гаиләсе 7 ел чатында калган. Кызда Даун синдромы, тик ул Россиядә өстәл теннисы уйнаучы шундый авыруы булган бердән-бер кеше. Хәзер Португалиядә узачак дөнья чемпионатына әзерләнә. Аны ярышка илнең Лин спорт федерациясе төрки. Гариза җибәргәннәр. Чакыруда килгән, тик юл чыгымын каплау гаиләнең үзенә калган. Спорт министрлыгы җитәкчелеге быелгы бюджетта бу ярышка акча каралмаган дип аңлата. Уникаль кешегә ярдәм итү өчен республикада бюрократик киртәләрне вата алырлармы? Фәрүзә Мәҗитова сөйләр. 2 ел элек ракетканы тәүге тапкыр кулына ала. Хәзер төшерми дә. Өстәл теннисы буенча дөнья чемпионатына әзерләнә. Даун синдромлы кыз Собадан Лейсан Зарипова Португалиядә Россиядан яклыячак. Хорошо. Спорт дөньясы өчен ул энҗе бөртегедәй табыш. Чөнки мондый авыру белән теннис уйнаучылар планетада бик аз, Россиядә бердән-бер. Поскольку эта девочка открытие на сегодня. Бу кыз спорт дөньясы өчен ачыш. Безнең илдә ул үзе кебекләр белән көйснаша алмый, чөнки андыйлар юк. Дөнья чемпионаты Даун синдромлар арасында уза. Шуңа да анда бару мөһим. Барырлар иде, тик чемпионатка юл чыгымнарын каплау гаиләнең үзенә калган. Бюджет буенча 314,300 акча каралган. Бу 10 көнлек, хәзерге көндә бу 30 меңгә артты, чөнки билет бәяләре артып бара. Бүгенге көндә мин картага һәм синдром любви спорт лаблагыда безнең 70 меңгә якын акчабыз җыелды. Безгә яңадан 270 мең акча кирәк булачак. Бәя көндә арта, шуңа билетларны алдан алып куясы иде диләр. Зариповлар хәзер социаль челтәрләрдә игълан биреп акча җыя. Монда инде безнең җиңү мөһим түгел, безнең монда катнашу мөһим. Чөнки без әле белмибез аларның ничек уйнавын, безнең чагыштырырга примерларыбыз юк. Чемпионат кадәр чемпионатка спортчылар бюджет хисабына барырга тиеш ди инвалид спортчылар җәмгыяте рәисе Фәрида Сафиуллина. Тик бу очракта юл дөрес салынмаган. Если она член сборной команды Россия чемпионатына барганнар, үзләрен күрсәткәннәр, урын алганнар. Дөнья чемпионатына чакыру килгән. Уланда Россия исеменнән чыгыш ясаячак. Димәк, аны Россия әзерләргә җибәрергә тиеш. Киендерергә, юл чыгымнарын капларга тиеш иде. Аркасына Татарстан дип язып куеп булмый. Ул дөнья чемпионаты. Медаль ике яклы булып чыга. Бер якта Лейсан Зарипова һәм аның җиңергә ашкынуы булса, икенче якта формаль чынбарлык. Россиядә Даун синдромлы кешеләр өчен спорт федерациясе юк. Димәк, бюджеттан акча каралмаган. Португалиядәге чемпионатта катнашу июльдә генә билгеле булган. Ә бюджет акчасы алдан план буенча бүленергә тиеш ди түрәләр. Сегодня вот август. Хәзер август ел уртасы миңа килеп Лейсан Зарипова дөнья чемпионатына барырга тели диләр. Ул гомуми планга кертелмәгән. Кызганычка каршы алай булмый шул. Акчалар алдан планлаштырып бүленә. Татарстан спорт министрлыгы килеп туган әлеге бюрократия шелтәрен сүтә алырмы? Бу сорауга җавапны хат аша бирделәр.
Спортчыларга быелга билгеләнгән акчалар бүленеп беткән. Ләйсән Зариповны без киләсе ел планына кертә алабыз. Шулай да бу килеп туган очракта, әгәр министрлык адресына Россия спорт министрлыгы белән килешенеп, бу чемпионатның барлык таләпләрен күрсәткән рәсми чакыру килсә, без финанс ярдәме күрсәтә алачакбыз. Бары тик шул документлар булса гына спортчыны командировкага юллау өчен рәсми чыганак булачак. Мамочка, разнимай. Ләйсән ягымлы сүзе белән дә, җиңүләре белән дә әнисен, гаиләсен сөендереп тора. Аның бүлмәсендә нинди генә диплом, кубок юк. Теория буенча Даун синдромлы балалар бер нәрсәгә дәгән эшләргә сәләтле түгелләр, ләкин бу миф. Без бу мифларны, стереотипларны шәлпәрәмә китерәбез. Ләйсәннең примерында. Бар да әйбәт булса, кызның йолдызлы сәгате Португалиядә 1 октябрьдә сугачак. Мы готовимся к этому. Ләйсән? Да. Саба районнан Фәрүзә Мәҗитова, Әмир Зәлишев, Яңа Гасыр каналы. Шифаханәгә ләгү өчен алар инде 3 ел чират көтә. Яшел үзәндә яшәүче Харитоновлар гаиләсе авырту улларын ялга алып бара алмый. Бүген исемлектә шундый 40 меңнән артык кеше бар. Бер юлламага инде 6 кеше дәгъва кыла, алар ничек дәваланырга тиеш дигән сорау да туа бит. Бу юлда нинди каршылыклар барлыкка килә һәм аларны ничек узасы, моны Нияз Рахман ачыклап кайтты. В бассейне купались, помнишь? Да. Анна Харитонова улы Иван белән Кабардин-Балкар республикасыннан ялдан кайта, аның үпкәсе авырта. Шуңа саф һава кирәк була. Монда юлламаны гаилә беренче тапкыр ала. 3 ел көткәч, хыялы чынга аша. Я звонила, узнавала. Шалтыратып белешеп тордым. Ниһаять быел үзләре Кабардин-Балкарга юллама бар дип хәбәр иттеләр. Без бу яңалыкка бик сөендек. Иванга айруш аяк кулларына ясаган массаж ошаган. Мне он на спине делали. Ну и все такое. Очень почти хороший. Копия паспорта и справка для подачи заявления либо для получения путевки. Юлламалу өчен нибары әлеге документларны тупларга кирәк була. Аннары чиратка куялар һәм көтәсең. Дәгъва кылучылар арасында бүген 40 меңгә якын кеше. Чират якынча 3 елдан соң гына җитә. Тик барлык очракта да юлламалар авыруларга барып җитмәй икән. Сходится именно рекомендация врача. Эш нәкъ менә табиб белешмәсенә барып тоташа. Табиб мисал өчен бары тик кыш көненә дәваланырга киңәш итә. Авыру җәй көне тели. Без башканы тәкъдим итә алмыйбыз. Сәламәтләндерү юлламалары өчен иминиятләштерү фонды 150 миллион сум акча бүлеп биргән. Бу якынча 7000 путевка дигән сүз. Шуларның 1000-нән артыгы инвалид балалар өчен элек шифаханәләренә аукцион аша билгелиләр. Хәзер бу процесс конкурс аша уза. Быелдан ял итү урыннарының сыйфатына нык игътибар бирәләр. Шикаятьләр санын 3 тапкырга киметергә булыша. Наличие, так скажем, собственного оборудования. Үзләренең тиешле җайланмалары булуы шарт. Табиблар, педиатр, ашыгыч ярдәм машинасы булу да шулай ук төп таләпләр. Моны сырхауханә башкарырга тиеш. Барсы да алай эшләмәй. Шифаханәдә булганнан соң гаризаны яңартырга кирәк, тиешле документлар шул ук кала. Паспорт һәм белешмә. Бүген Иван чираттагы сәфәргә яңадан чиратка басты. Яшел Үзән районыннан Нияз Рахман, Альбина Миннебаева, Әмир Зәлишев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан ирләре алимент түли башлаганы. Бер атна эчендә республиканың суд приставлары 3 миллион сум бурычны кире кайтара. Тагын 2 миллион сумга якын милек хисапка алына. Бурычларны каплау өчен аларга 10 көн вакыт бирәләр. Алимент түләмәүчеләр чит илгә бара алмый. Шулай ук хаҗәтлеләрнең керемнәреннән бурыч түләү чарасы да күрелә. Бүген Кремльдә яңа федераль программага ачыклык кертеләр. Татарстанда 25 мең квадрат метр торак авария хәлендә, алардан халыкны 2024 елга кадәр күчерергә планлаштыралар. Бу исемлеккә 2012 елдан соң авария хәлендә дип саналучы йортлар эләгәчәк. Узган атнада төзелеш министры Ирек Фәйзуллин хәбәр иткән программа Владимир Путинның юлламасыннан соң Думага закон буларак кертелә һәм ул гамәлгә 2019 елның 1 гыйнварыннан соң куела башларга мөмкин. Аңарча төбәкләр мәгълүмат һәм документларны туплап тормышка ашыруның формуларында эзли. Закон проекты авария теракта күченең берничә формасын тәкъдим итә. Беренче ул дәүләт тарафыннан авария хәлендәге теракларның реаль бәясен чыгып сатып алу. Икенчесе ул төрле социаль ярдәм бирү һәр гаилә өчен чиракта индивидуаль яктан килеп карау. Татарстанда су куйыну урыннары 3 ел эчендә тулысынча төзекләндерелергә тиеш. Рөстәм Миннеханов шундый бурыч куйган. Быел республикада 70 кеше бату белән узган ел бер дистәгә кимрәк иде. Төп сәбәп исә ярамаган урында һәм исерек килеш куйыну. Бу сезонда 8 меңнән артык тикшерү уздырыла. Лаеш районында заман таләпләренә туры килгән Кама диңгезе пляжына ел сайын 20 меңнән артык кеше килә икән. Президент иганәчеләрне җәлеп итеп, сулыкларда yüзмә бассейннар төзү проектларын карарга киңәш иткән. Андый инвесторларга ташлама ясарга да мөмкиннәр. Мондый чаралар ял итүчеләрне рөхсәт ителгән урыннарда тупларга булышачак.
Сіз хабарлар программасын қарайсыз салдағы минутларда. Курс дуғасына 75 жыл. Судьба кулака вермахта была решена. Курс дуғасында Татарстан күпме күрәшчесен юғалтқан. Хатирәләрне Айзат Шаймарданов барлады. Лайыш районында жәлилшілеріне еске алдылар. Муса Жәлилнең туганнары белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Автобусы түзекме, ертушесі ойықма. Татарстанда автобус операциясы тамамлана. Бүгін инспекторлар яңадан юлларга чыгып, пассажир ертушілеріне туктатты һәм кабат юл кагыйдаларын бузуу очракларына да юлыкты. Алар шәһәрләр арасында йөрүчеләрне дә, Казан эчендә хәрәкәт итүчеләрне дә тикшерә. Көтелмәгән тукталышта исә хәбәрчебез Илдар Сафиуллин да бар иде. Менә ул пассажирлар һәм автобус йөртүче өчен көтелмәгән тукталыш. Рейд барышында туктаткан беренче җәмәгать транспорты кагыйдә боза булып чыкты. Алгы пыяладагы чатнаган эз өчен 500 сум штраф түләргә туры киләчәк. Я не хочу разговаривать. Хәзерге вакытта без Казанга керүче төп юлларның берсе Оренбург трактында торабыз. Моннан үткән һәрбер җәмәгать транспортын техник халәткә һәм барлык документлар тәртиптә булуына тикшерәләр. Әлеге пас автобусы чагыштырмача иске булса да, барлык таләпләргә туры килә. Ягъни аның белән курыкмыйча теләсә кая барырга мөмкин дигән сүз. Шәрифҗан Сафиуллин монда әлегә кагыйдә бозмаучы һәм техникада бернинди хилафлык булмаган бердән-бер кеше. Монда тикшерүләр кирәк ди тәҗрибәле автобус йөртүче. Служение автобусында вакыты рабочылар там. Мондай рейдлар сине куркытмый башлады тәртиптә булгаштан. Да, нормально инде нәрсә куркытайны. Монда тикшерүләргә ничек карыйсыз? Ну тикшерүләр кирәк инде әзрәк. Иң еш бозылган кагыйдәләр кирәгеннән артык кеше утырту. Димәк, пассажирлар басып бара. Бу куркыныч бигрәк тә ерак юлга барганда. Моннан тыш юлда йөрү таныклыгының ялган булуы, иминлек полис һәм лицензияның гамәлдән чыгу очракларда юк түгел. Данная операция направлена на... Бу операция кагыйдә бозуларын ачыклауга юнәлтелгән. Без монда теләсә нинди автобусларны тикшерәбез. Зур җәмәгать транспортларында, кечкенәләрендә максат юл һәлакәтен кисәтү. Җәмәгать транспорты катнашында юл һәлакәте очраклары арта. Узган ел 54 шундый һәлакәт булса, быел бусан 74-кә җиткән. Зыян күрүчеләр 20-гә артык, 17 бәрелеше очрагы. Ләкин ничек кенә булмасын, халык җәмәгать транспортын куркыныч түгел дип саный. Водительләре белән кондукторлары бик тә ягымлы. Бер кайчанда әшәке сүз әйтмиләр, бик йомшак кына кешеләр белән сөйләшәләр. Юк, бик яхшы гына җириләр. Автобус дип аталучы рейд барышында 2 дистәгә якын техниканы туктатып тикшерделәр. Бу чара атна буе барды. Ул иртәгә төгәлләнә. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Татарстан президенты Курск сугышында җиңүгә 75 ел тулу уңайнан мөрәҗәгать белән чыкты. Курск янында татарстанлылар батырларча көрәште. Советлар Союзы герое исеме бирелгән сугышчылар арасында чыгышы белән Балык Бистәсе районыннан булган бер бәрелештә генә дә 5 фашист танкын софтан чыгарган сержант Зәки Шаймардановны без һәр чак олылап искә алабыз. Прохоровка авылы янындагы бәрелештә 10-нчы танк корпусы составында Татарстан колхозчысы дигән язылы Т-34 танклары атакага барды. Курск дугасының көньяк канатында 202-нче авиация дивизиясенең П-2 бомбардировщиклары республика халкы җыйган акчага Казанда ясалган очкычлар дошманны тармар итте. Орел һәм Белгородның азат ителүе турында хәбәр биргән беренче җиңү салютлары һичшиксез Татарстан халкының сугышчан һәм хезмәт батырлыгы хөрмәтенә дә яңгырады. Тарихны үзгәрткән сугыш диләр аны. Курск дугасындагы вакыйгалардан соң Гитлер тарафдарлары оттыра башлый. Бер җитди һөҗүмдә ясый алмыйлар. Бу дәһшәтле бәрелешләрдә 2 яктан 2 миллион хәрби катнаша. Бүген Курскка бөтен илдән ветераннар җыелды. Татарстан ветераннары да анда иде. Республика Курск дугасында күпме көчен югалткан соң. Бу хакта Айзат Шаймарданов. Данлыклы Т-34 танкы һәм башка төр техника бүген Курск шәһәр үзәгендәге парадта әлеге сугыш кырында катнашкан кешеләрне күрсәттеләр. 1000 ярым солдат, күк йөзендә 17 очкыч һәм ветераннар, алар сафында татарстанлылар да бар. Тавыш кычкырды. Немецләр динәшеп. Алар бик күп 30лап. Алар җыгылган килеш, винтовка белән безнең бу эшебезгә дә нашеттә. Уаяк фадакты менә неше кален нашеттә самай. Тиздән түбәнрәк. Бу ул елларны искә алугына түгел, ветераннарның очрашып сөйләшү мөмкинлеге дә. Әлеге тәэсирләрен алар безнең белән телефон аша уртаклашты. Үткән вакыйгаларны сөйләүгән эште бик кыен булса да, үзебезнең нәрсә күргән, белгән вакыйгаларны сөйләдек инде. Монда халыкка да таратны, факат бөтен вакыйгаларны
Курс зуасындагы сугыш 1943 елның 5 июлендә башланып ай ярым дәвам итте. Сон ягыннан бермә-бер күбрәк булган совет солдатлары Гитлер һөҗүменә нукта куя. Курс сугышында төп коралларының берсе менә шу танклар булган. Советлар ягында Т-34 һәм әлеге Су-152 танкы. Хәзерге вакытта аларны Казанның җиңү паркында да күрергә мөмкин. Барлыгы курс сугышында ике якта да 13 меңгә якын танк катнашкан һәм 49 көн эчендә шуларның яртысын югалталар. Ике яктан 2 миллион кеше катнаша. Кызыл армиянең 250 меңгә якын солдаты сугыш кырында ятып кала. Шул исәптән Татарстанда югалтулар кичерә. Около 10 тысяч. Татарстаннан якынча 10 мең кеше Курск дугасында сугыша, аларның күпчелеге үлеп кала һәм яралана. Аларның җиңүгә керткән өлеше бүген Хәтер китабы музеенда да саклана. 3 татарстанлыга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Салихов Гатаула Салихович, награжденный в 43 году именно за участие. Арча төбәгеннән Гатаула Салихов снайпер җәяүле гаскәр командиры була. Фашистлар ягындагы 40 солдатны үтерә. Шулай ук Менделеевскидан Михаил Фомин һәм Ютазыдан Әмин Мифтахов та герой исеменә лаек була. Курс сугышында җиңәр өчен 49 көн вакыт кирәк була. Бу тарихта яңа борылыш. Шушыннан соң Гитлер Советлар иленә бер һөҗүмдә ясый алмый. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Лоиш районында бүген Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алдылар. 1944 елның 25 августында Плетцензи төрмәсендә 11 җәлилченең гомере өзелә. Фашистик хәрби суд аларны дәүләткә каршы җимерү эше алып баруда гаепләп, үлем җәзасына хөкем итә. Әлегә кан кыйгыч датына Муса Җәлилнең кызы Чулпан ханым бик авыр кичерә. Бүген бу хакта ул Лоиштагы очрашуда да сөйләде. Муса Җәлилнең ыныкчыгы Елизавета уйный. Әле сабый гына булуына карамастан инде халыкара конкурслар лауреаты дөнья буйлап гастрольләрдә йөри. Дрезденда вакытта бабасы җәзалап үтерелгән урында да була хәтта. Говорят, что я похожа очень на прадедушку. Я очень им горжусь, мы часто вспоминаем, и особенно в его день рождения. Тагын бер ыныкчыгы Михаил да музыка белән шөгыльләнә. Лоиш халкы бу очрашуны озак көтә. Җәлилнең туганнарын күрү шагыйрьнең үзе белән очрашкан кебек. Вся жизнь у нас связана. Минем бөтен тормышым бабайның исеме белән бәйле. Кечкенә чакта опера һәм балет театрында да чыгыш ясый идем. Аның урындыгында утырып үй эшләрен эшләп үстем. Вспоминаю, как мы катались на лодке по Казанке, как он меня... Он тоже не любил расставаться со мной, как и я с ним. Әлбәттә, очрашуның төп кунагы Җәлилнең кызы Чулпан. Ул әтисе белән Курчак театрына йөрүләрен соңгы тапкыр ничек күрүен сөйләде. 25 августа я всегда переношу с мучительной болью. 25 августны мин бик авыр кичерәм, әмма мондый очрашулар һәр вакытта җылы үтә. Әтинең иҗатын яратып башкаручыларны күрү йөрәгемә май булып ята. Бик сагындым. Бик сагындым сине. Муса Җәлилне аны рус та, татар да, инглиз да бөтенесе дә белә. Шуңа күрә менә анда рус телендә дә, татар телендә дә шигырьләр яңгырый. Вся земля покрылась пестрыми коврами. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Россия киңлекләрен адмирал күбәләкләре үз иткән. Элек аларны җәй дәвамында сирәк кенә күреп булса, быел адым сайын очратырга мөмкин диләр. Паркларда, чәчәкләр арасында җәйнең җылы нурларында рәхәтләнәләр. Адмираллар күчеп йөрүчеләр, аларны яратып эмигрантлар дип атыйлар. Салкыннар башлангач, җылы якларга очып китәләр икән. Күзәтүләргә караганда, хәтта Төньяк Африкага кадәр барып җитүчеләр бар. Мондый күбәләкләрнең безнең киңлекләрдә күпләп барлыкка килүенә нәрсә сәбәпче булган? Бу хакта алдагы материалыбыз. Әйдәле күбәләк сөйләшик бергәләп. Күбәләкләрнең инде иркенләп сөйләшеп утырырга вакытлары юк. Һава торышы сизелерлек салкына итте. Алар тиздән җылы якларга чыгып китәчәк. Җырларда җырланганча адмирал күбәләкләрнең гомере бер көн генә түгел, 10 айга кадәр яшиләр. Они интересны тем, что адмираллар озак яшиләр, бала чыгаралар. Ул буын җылы якка очрашуга адмиралларны иммигрантлар дип йөртәләр. Күзәтүләргә караганда, хәтта Төньяк Африкага кадәр барып җитүчеләре бар. Быел Татарстанда адмираллар аеруча күбәя. Белгечләр фикеренчә, узган ел күбәләкләр үрчү чорында шартлар уңай булган. Шуңа алар республикада еш очрый. Мондый хәл минем хәтеремдә беренче тапкыр адмиралларның күп булуы, хәтта гадәти кычыткан күбәләкләрендә уздыра. Адмирал көндезге күбәләк. Алар алгы канатларының өске өлешендә аркылы кызыл сызымы белән аерыла. Канат җәйме 6 сантиметрга кадәр Татарстанның барлык территориясендә очрый. Һәр вакыт күчеп йөри. Язын Урта диңгез буеннан очып кайта, җәй дәвамында көньякка китүче бер буын үстерә.
Адмираллар культурлы үсемлекләргә һәм кешеләргә зыян китерми, бары кычыткан белән генә туклана. Гүзәл Әлимова, Шолпан Касыймова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Хәбәрләр чыгарылышын гадәттәге чәйин кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис. Бу көннәрдә Казанда бик мавыктыргыч спорт чаралары булуы көтелә. Мәсәлән, нәфис гимнастика буенча дөнья кубогына узыш ярыш, шулай ук судагы төрләр буенча да кызыклы гына вакыйгалар булачак. Булар хакында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Бу атнада Казан зур спорт үзәгенә әвереләчәк. Алдагы ял көннәрендә Казан су елгасы өстендә авиаярышлар үтә, Казан читендә автомобиль ярышлары оештырыла. Дөнья күләмендәге иң оста гимнастика осталары да башкалабызга җыелачак. Казанда нәфис гимнастика буенча дөнья кубогына узучы ярыш башлана. Төрле илләрдән 170 якын спортчының килүе көтелә. Катнашучылар төркем күнегүендә дә аерым чыгышларда да осталыкларын күрсәтәчәк. Россия җыелма команд составында дөнья чемпионнары Игзәк сеңелләр Арина һәм Дина Аверинлар чыгыш ясарга әзерләнә. Анда шулай ук 2 тапкыр Олимпия уеннары чемпионы Анастасия Близнюк һәм тагын бер чемпион Анастасия Татарева Россиядән яклаячак. Ярышлар 24 августта башланып, 26 августка кадәр дәвам итәчәк. Казанның ишкәкле спорт үзәге Россия беренчелеген кабул итә. Монда 24 яшькәчә булган егетләр һәм кызлар җиңүче исемен яулау өчен тырышачак. Россиянең 30-га якын төбәгеннән 300ләп катнашчы килә. Ишкәк ишүчеләр аерым һәм команда төрләрдә призлы урыннарга дәгъва кыла. Сүз уңаеннан Казанның ишкәкле спорт үзәгендә даими рәвештә төрле дәрәҗәдәге ярышлар узып тора. Бу корылма ил күләмендә иң заманча объектларның берсе. Картлык, шатлык түгел дисәләр дә, спорт белән даими шөгыльләнүче ветераннарыбыз моның белән килешмәй. Бу көннәрдә алар яшьләргә үрнәк күрсәтеп, ил күләмендәге спартакиадада көй сынаша. Лаеклы ялда булсалар да, вакытны ничек үткәрергә дип ятмыйлар, киресенчә җиңү яуларга тырышып, көн саен физик форманы ныгыту өстендә эшлиләр. Пенсионерлар арасындагы спартакиада җиңүчеләре Татарстан данын яклап чыгыш ясый. Ветеран спортчылар Новосибирскига китте. Анда Россия күләмендәге спартакиада уеннары үтәчәк. Атлетлар арасында 56 яшьтән алып 70 яшькә кадәр булган вәкилләр бар. Алар ату спорты, шахмат, җиңел атлетика, йөзү, өстәл теннисында катнаша. Финалда Россиядән тыш Германия, Испания, Казахстан, Кытай, Польша, Сербия спортчылары да осталыкларын күрсәтергә тиеш. Барлыгы 600 артык ветеран атлет стартка чыгыр дип көтелә. Татарстанларга уңышлар телибез. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, спорт белән шөгыльләнегез һәм исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Һава тырышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Август айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Мастер, Казан, Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә, Баулы, Азнакайда яңгырлы 17 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада яңгыр явачак 20 градус. Төньякта Минзәлә, Әгәрҗе, Мензелевскида яңгыр көтелә 18 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта урны белән генә яңгырлы 21 градус. Болгар, Бош, Прәледә алмашынучы амлыты һава, ә менә монда яңгыр булмый 24 градус җылы. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда урны белән яңгыр булу ихтимал. Температура 22 градус җылы. Алда көннәрдә җылы булачак, яңгыр ихтималы аз. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale төркеме халыкара дәрәҗәдәге Россия банкы. Росбанкның премиальный пакеты ул акчаны урнаштыруның кулай шартлары, уңайлылыгы белән хезмәт күрсәтүнең конфиденциальлеге. Башкалабыз Казанда болытлы, ләкин явым-төшемсез. 22 градустан 24 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 55%. Магнит дулкыны көтелми. Әлеге сәгать кемнә шулар? Сезнең белән студиядә мин, Альбина Шахапова идем. Кәйфләрегез һәрчә күтәренке булсын. Сау булыгыз.